Сәлем дуслар. Узган атнада 40 килограммлы водолаз киеме киеп, су астында yüzгән идем. Ышанасызмы? O атна буе бөтен тәнем авыртты. Менә шул арка сызлауларын бераз яздырыр өчен бүген спорт мәйданчыгына килдем. Кичә шушы Ярчаллы спорт комплексы янынан узып барганда, урамда зур тенниста уйнаучы балаларны күреп кызыгып калдым. Яшьләр өчен мөмкинлекләр күп хәзер. Кил дә шөгыльлән. Без кичкенә чакта да төзелгән булса ул. Үзебездән әллә нинди спорт мастерлары чыгар иде инде. Бәлкем, хәзер дә соң түгелдер. Чөнки минем бүгенге тренерым бик ышанычлы кеше. Тик кисә мин бу спортка оста түгел бит. Мин җиңгер атлетика белән шөгыльләндем. Бу спорт белән мин буш вакытларда гына шөгыльләнәм. Менә 1-2 ел элек башландым инде, шуңа ошап китте бик. Хәзер туктап булмый. Бу безнең менә шушында бик мотор кортлар шәһәребездә бер генә җирдә Ярчаллы спорт комплексында була инде. Бүтән җирдә юк. Моны 5 ел элек төзегәннәр. Менә хәзер балалар безнең отделение теннис отделениесында 7 ел шөгыльләнәләр. Уже зур уңышлар күп балаларның. Безнең менә Настя Сухарука белән Катя Воробьева республикабызның беренче ракеткаларын стоп йөриләр. Ярчаллы мәктәбендә 3 тренер эшли. 94 балалар шөгыльләнә. Шул менә җәй көне безнең монда 3 корт була инде. Кыш көне без залда шөгыльләнәбез. Алла бирсә быел капитальный ремонт ясыйлар. Залны универсальный покрытие булырга тиеш. Шуңа күрә уңышлар бар безнең. Әйдә, уйныйбыз хәзер. Сез студиягә чыгыгыз. Күн бик матур, күзләр дә килеп җитте. Кием турында уйларга кирәк. Кызлар, трендта нәрсәләр беләсезме? Сер итеп кенә әйтәм. Бу ел каракульчы пальто кисәгез, сездән дә текә кеше булмаячак. Кичә генә Чаллы Юдашкина янына кергән идем. Андагы яңалык, сөйли дә сөйли, көчкә туктаттым. Аның киңәшләрен тыңлагыз әле. Сезгә дә файдасы тими калмас. Үткән җәйдә мода шушындырак типта булды, уңайлы, җайлы, тиздән өсте, тиздән аз гына остарак, озынлыкта озын теге җайсыз киемнәр кию артка калып бара. Төп идея булды үткән җәйдә хатын-кызның серле фигурасын подчеркивать итеп, ассызыклап билле кием, билне аерым ассызыклау. Бизелгән кайышлар, шылбырлар, түймәләр белән бизелгән кайышлар. Кайыш ассимилироваться ителде, хәзер киңәеп корсет формасындагы кайышлар да модага кирип китте. Җәй көне юка, җиңел тукымалар файдаланылса, көзгә таба инде кирип киткәндә калынрак, җылырак тукымалар, драп, кашемир, трикотаж һәм дә күн. Натуральный, дип әйтәбез инде, күн, кожа, натуральный кожа. Замша модада хәзер иң төп мода безнең хәтта күлмәкләргә дә, костюмнарга да мех өстәү кирип бара. Хәзер Мәскәүдә менә мин ишеттем әле, мин күрмәдем, Төркия чыгара башлаган бик зур микъдарда, бик зур ассортимент дип әйтгәндә ясалма мехлар. Моны Greenpeace белән заниматься итүче линия бигрәк тә инде мехка каршы төшеп уйлап чыгара һәм тәкъдим итә. Төркиядә бик күп микъдарда чыгара башлаган һәм Мәскәүдә мин ишеттем инде быел искусственный мех, ясалма мех модада булыр дигән фораз. Бер үк микъдарда модада булачак ясалма мех һәм чын
мех икесе күн, замша шулай ук ясалма күп микъдарда булачак һәм модага кирип бара шушы әйбер. Шушы сезонда, яңа сезонда безнең шушындай тенденция булачак. Без инде тун кисәк, шундый ук мехтан, шундый ук төстә бүреге булсын, сапаги шушы стилдә булсын дигән идея белән яшәсәк, хәзерге көндә бу әйбердән кире кайтып, без бигрәк тә мех әйберне минимальләштерү турында сүз бара. Тун, меховой тун кигәнсең икән, бүрек һәм сапаги аяк киеме уже күннән булырга тиеш. Или бәйләнгән, или трикотаж. Жилетлар бик модада, җәйге фасонда инде ул жилет билгеле блузкалар белән, водолазкалар белән киелсә, кыш көне инде меховой жилетлар бик мода хәзер. Әйтеп киттек инде шул ук опять һаман хатын-кыз за рулем хәзер. Машинада йөрергә ярата, бик уңайлы, бик җайлы, җылы һәм матур, эстетично жилетларны кияләр, калын бәйләнгән свитерлар белән, трикотажный свитерлар белән меховой жилетлар модага кирип китте һәм быел бик зур спрос булачак меховой жилетларга тоже. Норканың дәрәҗәсе төште, һәр ике хатын-кызның берсендә норка тун. Быел каракуль һәм каракульча модага керә. Каракульның барлык төсләре дә, всевозможный дип әйтәгән төсләре дә кулланылачак. Каракульдан тегеләчәк туннар гына түгел, хәтта костюмнар да, юбкалар да тегеләчәк каракульча һәм каракульдан. Ничә карама шушы ательеда эш өстәле артында инде син тукымаларга күмелеп утырасың. Буш вакытыңда нәрсәләр эшлисең? Тормышны бик яратам, авылны бик яратам, ял итәргә яратам, диңгезләргә йөрергә яратам, чит илләргә йөрергә яратам. Вакытны файдалы итеп үткәрәм. Русча әйткәндә, здоровый образ жизни. И күп вакытны табигатьтә үткәрергә яратам, дуслар белән. Шуңа күрә дә әле без менә дуслар белән бик интересный, бик кызыклы идеялар белән янып йөрибез. Общественная организация дип әйтәйин, инициативная группа. Боровецк шишмәсен торгызып, яңартып йөрибез. Шунда күпел ясарга менә бүген эшкә тотынабыз. Күпел инде ул ванна дигән сүз, 2 метрга 4 метрлы ванна. Халык өчен файдалы эшләп йөрибез. Җәй көне һәм кыш көне кыйнар өчен. Мин шушы эшкә дусларны, туганнарны һәм барлык кешене чакырасым килә. Без менә синең белән бик матур күлмәкләргә, шулай көзге, кышкы киемнәргә тукталдык. Менә минем әле тагын синнән шуны сорыйсы килә, баш киемнәре, шарфлар хакында да. Алар бит хатын-кызга тагын да серлелек өсте инде. Бу өлкәдә ниндирәк яңалыклар көтелә? Менә хәзер мин кибеткә керәм, бәлки минем белән кирип киңәшләреңне бирерсең. Аксессуары дип әйтәбез бит инде. Кием генә түгел бит әле, аяк кием, сумкалар, баш киемнәр, шарфлар, пояслар. Менә бу аксессуар дип атыйбыз. Алар шулай тәңгәл килергә тиеш, кигән киемгә туры килергә тиеш, җиңел, җайлы булырга тиеш, уңайлы булырга тиеш. Хатын-кызны хатын-кыз итеп күрсәтә торган детальләр инде булар, аксессуарлар бигрәк тә юка яулыклар, шарфлар. Аны инде кыш көне дә, җәй көне дә кулланырга мөмкин. Бу хатын-кызны аерым бизәп тора торган үлгеләр инде. Хатын-кыз киемен сызыклап, бизәп, матурлап торган детальләр, аксессуарлар булып тора инде. Бу сумкалар, аяк киеме, пояслар, яулыклар, шарфлар. Мин әйтер идем, алар ачык, яркы төстә булырга тиеш. Кием бигрәк тә однотонный модада хәзер. Однотонный, шуңа күрә детальләр инде, аксессуарлар яркырак, ачыграк, бизәлгәнрәк булса, бигрәк тә актуаль санала бүген көндә. Менә синең шарфың һәм сумкаң модага туры килә торган. Менә сумкаларга аяк киемнәр тукталганда табигый төсләр, натуральный төсләр дип әйтик инде менә. Питон, крокодил тематикасы бик модада. Шулай ук яшьләр өчен бигрәк тә менә яркий төсләр, ачык төсләр
актуаль санала. Бұл сезонда модада булачак кичкене сумкалар. Кичкене. Бұл беззаботная женщина образы була инде бу. Түгел анда улы сумка күтәреп, хозяйственный сумка күтәреп, сумка тутырып кибеткә шабу түгел. А беззаботная женщина кичкене сумка. Онда инде серле сумка ул хатын кыз өчен. Онда бизәнү әйберләре, кошелек, телефон шушы гына булырга тиеш дип уйлыйм мин. Кладчылар мода булачак. Олар инде ашык булырга тиеш. Олар янып торган төсләр, ташлар белән бизелгәннәре һәм зәңгәр төсләр, табигый яшел төсләр модага кирип бара. Баш киеменә килгәндә, хатын-кызда быел мода булачак ирләр стиле. Шлепәләр, төрле кепкалар, фуражкалар бик модага кирешәк. Элек бит инде ана катып торган фетрдан эшләнгән шлепәләр кисәк, шапкалар кисәк, каттырып эшләнгән меховой шапкалар ул авыр, уңайсыз, ватыла, формасы бозыла. Алар хәзер яшендә зурайтып күрсәтә. Алар хәзер модадан төшеп калып бара. Хәзер җайлы, уңайлы, җиңел сумкага да бүкләп кенә тыгышлы булсын, һәр вакытта да кул астында да булышлы булсын, шушындый уңайлы баш киемнәр модада. Шлепәләр универсальный егетләргә дә, хатын-кызга да бара торган әйберләр шушылар модага кирип бара. Матурмы? Матур, җыйнак. Җыйнак, матур. Шулай ук табигый төсләр һәм ашык төсләр, зәңгәр төсләр, яшел төсләр, кызыл төсләр. Булар инде модада һәр вакытта да булачак. Һәм шушы баш киемнәрен бизәп, үстәп тора инде безнең яулыклар, шарфлар. Шарфлар ул һәрбер сезонда да кулланыла торган әйберләр. Кыш аенда, көз аенда гына түгел, җәйге айларда да менә бит бик матур шарф кигәнсең. Җәйге юка шарфлар хатын-кызны тоже бизәп моторлап тора торган өстәмә бер деталь аксессуар инде. Халык үзенә җайлаша, модельерлар уйлап тапкан әйбернең киеме үзенә җайлы, уңайлы булсын дип тырыша. Шуңа күрә хәтта инде модага кирип бара хәзер аерым бер яркое пятно итеп киюдә шарфларны. Аның обязательно киемгә или сумкага туры килүе бик мөһим түгел. Белгәнегезчә, спортсменнар бик тәмле ашарга яраталар һәм шул ук вакытта һәрбер калорияны санап. Һәм шуңа күрә без бүген шундый җиңел һәм шул ук вакытта туклыклы ризык пешерергә булдык. Ул фарш белән кабачоктан торачак. Һәм башка яшелчәләрне кулланабыз инде без моны пешергәндә, сезонына туры китереп, бик тәмле ризык булыр дип көтеп калабыз. Безгә моның өчен кирәк булачак, әлбәттә инде кабачок, фарш, аннары рис, помидор, суган һәм сыр өстенә сибергә. Һәм килеп чыккан безнең ризыкны бизәр өчен салат һәм укроп. Баштан фаршны кыздырабыз. Кабачокны чистартабыз. Фарш безгәрәк кызды һәм без аңа суган өстибез. Хуш, исле. Ислен чыгара башлый хәзер. Тәмен чыгара. Кабачокны кисеп, түгәрәкләп кисеп, аның уртасын алачакбыз. Калынлыгын 1-2 см итәргә була. Әгәр дә инде бик яратасыз икән, кабачокны калынрак итсәгез дә ярый. Менә безнең түгәрәкләребез әзер. Хәзер фарш та кыза. Шушы түгәрәкләребезне тузлы манны ярмасында әвәләп кыздырабыз. Помидор безнең ризыкның эшлегенә керәчәк. Шуңа күрә аны түгәрәкләп кисәбез. Помидорларыбыз әзер. Хәзер сырны әзерлибез, аны терка аша чыгарабыз. Әзер фаршка алдан әзерләнгән, бүрттерелгән дүге ярмасын кушабыз.
Бу безнең ризыкны тагын да туклыкларак итәчәк. Әлеге катнашма безнең кабачкиларның эшлеге булачак. Без кыздырылган кабачкиларны дапага күчереп, уларны тизеп куябыз да һәм эшлекләрне тутыра башлыйбыз. Әле минем тагын 1-2 түгәрәгем әзер булганчы, калганнарын әзерли торабыз. Аларны инде соңыннан тутырып бирәбез. Безгә кирәк булачак хәзер помидор. Помидорны шулай ук шушы итле эшлек өстенә куябыз. Һәм аның өстенә әзгенә майонез. Ризык пешкән арада без аны бизәр өчен астына салат яфраклары җәеп әзерли торабыз. Безнең ризыгыбыз әзер булырга 5-10 минут кала. Без аның өстенә сыр сибәбез. Хисләре. Һәм тагын 5-10 минутка кире тыгып куябыз. Хисләре. Матур итеп савытка тизәбез дә. Табынга чыгарабыз. Ашларыгыз тәмле, иләрегез ямьле, табыннарыгыз һәр вакыт шундый тәмле, туклыклы сый-нимәтләр белән тулып торсын. Әйдә инде Исия, кубутадан утырма уйнарга чык әйдә. Хәзер чыгам. Менә бүген Фирая Султанова Ждановадан өйрәнеп калган массаж ярдәмгә киләчәк. Чөнки ул фәкать спортчылар өчен. Мин бүген үземне шулар рәтенә кертәм. Сезнең арада да андыйлар бардыр. Игътибар белән күзәтеп, язып барыгыз. Танылган дөнья күләм йөгерешченең массаж ясавын сез әле беренче тапкыр күрәсез. Ул аны күңелен биреп, һәр ноктасына үтеп керерлек иттереп ясый белә. Мин дә татып карадым аны. Менә ул массаж. Сез инде барыгыз да беләсез массажның күп төрләрен. Ул классический общий массаж, спортивный, лечебный массаж, косметический. Мин үзем спортсмен буларак, спортсменнарга күп тапкыр массаж ясарга туры килә. Спортивный массаж, аның инде спортивныйның да төрлесе бар. Спортсменнарга старт алдыннан тонус булсын өченгә, аннарысын да билгеле инде авыр тренировкалардан соң тәнне тынычландыру өчен, йокларга беренчедән рәхәт булсын өчен, ансы расслабляющий массаж бигрәк тә кирәкле дип таныла спортсменнарга. Бүген шул спортивный массаждан чыгып, менә безнең үзең спортсменнарга Америкада да күп спортсменнарга ярдәм итәргә туры килә. Авторский дип әйтер идем үземнең башкарган эшләремне. Ни өчен дисәгез, аны инде 30 ничә ел йөгереп миңа күпләр массаж ясарга туры килде. Мин массажистларга карап та үземә кирәк, үземә ниндидер тәҗрибә алырга мөмкинлегем булды. Ясаган икән массажны, сәгатькә карап түгел, кешенең проблемасын төпләп, аңлап, аңа ярдәм итү эше белән эшләргә кирәк. Арка сөякләре, позвоноклар дибез, воспаленный вакытта алар һич кенә дә кешегә йөрүгә генә түгел, йокларга да кайбер вакытта күп тапкыр борчый. Арканы җылытканнан соң бастырып башта кешенең проблемасын күргәннән соң разглаживание белән, растирание белән арканы җылытканнан соң спортсменнарның күрешли бит аяк эшләре. Мускуллар өлкәтеп калган чаклары бар инде. Аларның шушы читтән торып кешегә күренми торган, массажистларга күренми торган особый шушы җирләрен айрым игътибар белән массаж ясарга туры килә. Кулларына да шулай ук. Кулларына да, аны связкаларына көч килә шушлай. Мин үзем беренче тапкыр дөнья беренчелегенә барганда үзебезнең массажистларга ушым киткән иде. Ни өчен ушым киткән иде? Алар кулга массаж ясаганга. Шуннан мин аны практикага кертеп калдырдым. Һәрбер спортсменның кулына шушы бармак миләренә кадәр
йомшак кына итеп аны расслабить итәргә кирәк икәнен аңладым. Шушы ук мине приемнарны билгеле уң ягына да ясыйм, сол ягына да ясыйм, аннарысын айырым инде. Шул ук хәрәкәтләрне арканың икенче ягына ясыйм. Спортсменнарның инде тазобедренный дибез бит инде суставтан менә монда особый кайбер вакытта күп кенә проблемалары була. Менә шушылай итеп алдан шушылай менә кул белән алып, ул бик нәрсә приятный нәрсә түгел ул. Аның үзен шушылай менә разрабатывать итәргә тырышамын. Аның файдасы тия аякка да, аның файдасы тия шушы нервларга да, воспаление вакытында шушылай күтәреп менә шушылай мине ясаганча шушылай ясарга туры килгән чаклар күп була. Шушылай итеп күтәреп лопаткасын шушылай күтәреп асларыннан шушылай итеп итсәң, аның билгеле бер массаждан икенче массаждан соң авырту вакытларда күп була, авырткан кебек була. Инде ул 5тән соң, тагын да 8тән соң аның ничектер файдасын күрә башлыйсың башта. Һәрбер массажның обострениесе белән шушылай итеп ачып, шушылай итеп, әле кайбер вакытта күтәртеп тә шушылай, күтәреп тә менә шушылай итеп авырткан хәлгә китереп шушылай түзәргә туры килә. Менә шушылай итеп ана әкертен генә арсың, менә шундый движениялар белән билгеле икәнчә кулларны шушылай әкертен. Оннарсың белмәйм, үземә ошаган нәрсә кешенең ясаганын белмәйм, шулай позвонокларны һәр вакытта аерым өчен шушындый движение белән аерып полностью чыгарырга тырышам. Шарт итә. Мин аны үзем кирәк дип тапканга күрә эшлим. Проблемный кешеләрнең бармакларын, кулларын шушылай итеп растягивать итәргә итәм. Утырткан килеш полностью, конечно, бит. Һәрберсенең дә шушылай кулларын сәламәтлекнең кирәген аңлаганга күрә сезгә массажга йөрсәгез дип әйтәм. Массажның кирәген күбрәк хәзер бүгенге көнне яшьләр аңлый башлый икән. Мин аның өчен үзем бик тә канәгать кенә түгел, сөенер идем. Инде аяклар авыртмаса, травмалар булмаса, билгеле сез барыгыз да результатларыгыз бүген генә түгел, еллардан үткәннән соң да шул югары нәтиҗәдә калачак. Шуның өчен массаж белән дус булыгыз, авырта икән аякларыгыз, кулларыгыз, массажистларга барырга һәр вакытта әзер торыгыз. Сезнең белән саубуллашыр чак килеп җитте. Җәй артта калды, алдыбызда көз. Урманда гөмбә, бакчада бәрәңге. Көзге уңышны җыеп калыр чак. Сезгә матур көннәр телим. Сау булыгыз.